Бүгінгі күн кешегінің дәвамы. Ул тормыш жыры, яратаны. Кешедә ул яшьлек язда гөрләп аз яңгырамады. Таңнар, гөлләр, жырлар булып, борынгыдан, кешегедән вакыт, яшәү, яшьлек, сөю күчә килгән, үсә килгән. Безнең утлар мирас, бәхет тауларында янган учак, һәм биек зур агачларда безнең урын. Яфрак булсак. Күкләрдә бит шулук иске, изге, сулар, җир, таш, ә без яңа. Без тик үзебез, һәм шулай ук үткәннәргә гаҗәп охшаш.